Сәпәй авылында Римма һәм Шамил Абдрахмановлар капка төбендә урам бәйрәме узды. Алар иң матур ишек алды һәм иң матур яңа ел бизәлеше бәйгеләре җиңүчеләре. Башкирәдә туган, Азнакайга күчеп килгән идек, эшләдек, яшәдек, пенсиягә чыккач, Сәпәй авылына күчеп килдек. Менә шушы хәтле матурлыкны кем тудыра сезнең? Аны үзебез тудырабыз, иптәшем белән. Капка төбендә самоварлар кайнады. Авыл халкы күчтәнечләреннән өстәл әзерләнде. Беренче тапкыр гына оештырабыз. Моны инде мин Сәпәй Кәмит дип атадым. Җәвид Кәмит тапшыруы төслерәк иттереп оештырырга һәм инде монда капка төбенә баянда уйнаучы, гармонда уйнаучы дусларны, якташларны, райондашларны чакырдым. Бу бәйрәм авылдашларның очрашып күрешүе дә, яшьлеккә кайтып килүдә булды. Әнә бит апалар җырчыларга кушылып ничек җырлыйлар. Авылыбызда безнең шушындай матур чараларга үткәрелеп тора. Безнең художник үткәрелсен, шул хәтле тырышып эшләй. Бернинди бәйрәмне дә калдырмыйбыз. Авыл җирлеге башлыгы Фәния Галиева бәйрәмне оештыручыларга рәхмәтен белдереп, авылдашларына изге теләкләрен җиткерде. Бәйрәмне Сәпәй, Азнакай гармунчылары гөрләтеп дәвам итте. Бәйрәмдә халкыбызның яраткан җырлары яңгырады. Капка төбенә серле сандык та чыгып утырды. Эчендә ни барын белүчеләр сынау тотты. Авыл халкы гармончыларга кушылып бейде. Соңыннан бәйрәм күмәк әзерләнгән чәй өстәле артында дәвам итте.